أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى في الكتاب الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، barcha maxluqotlarni yo'qdan bor etib, ne'matlar va tarbiyalab turgan ma'bud bilhaq bo'lgan Robbimiz Allohga ko'ngil ko'zlarimizdan chiqqan hamd sanolarimiz bo'lsa, rahmat uchun jibarilmish oxirgi payg'ambarimizga Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salovat shariflarimiz erishib ahli baytina va sahobalarina ridvonullohi alayhim. Alloh taolaning rizoligi bo'lsa edi. Ham barcha mo'min musulmon qardoshlarimizga Alloh taolaning kitobi ortidan ham payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning sunnati ortidan ergan musulmon mo'min musulmon qardoshlarimga Alloh taolaning salomlari bo'lsa edi. Sizlarni ham tahoratlanib ulug' bo'lgan Juma namozini farzini o'tib kelgan qardoshlarimga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Islom dinida ilmga zo'r e'tibor beriladi. Qur'on Karim oyatlari ham payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning hadis shariflarida ilm olirga tegishli haqida to'g'ridan to'g'ri aytiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislari bek ko'p, hadislarning eng mashhurlari, tanilganlari bo'lsa, ilm oluv har bir mo'min musulmon uchun farz. Payg'ambarimiz aytgan, har mo'min musulmon dinni, diniy ilmni olib kirish va endi beshikdan olib lahadga qadar bilim olib deb payg'ambarimiz so'zlari shulay payg'ambarimizga to'g'ri keladi. Alloh taolo tarafidan amanat etib topshirilgan bolaga bilim beruv ota-onaning majburiy bo'lgan burchi. Mumkinliklaringizga qarab oshatamiz, bolalarimizni kiyindiramiz, kiyim oshov qilib masalalarni ortiq qilmaycha, isrofga botmaycha bolalarimizni kiyindiramiz ham oshatamiz. Bolani qiymatli kiyim kiyindirdingmi deb so'ramaslar, sabiyni bolani bilimli etdingmi sabiyni deb so'rashadilar. Dinning, millatning kelajagi bugun bizning qo'llarimiz bilan tarbiyalanadi. Ham bu masalalarga salqin qarov kelajakda zo'r fojiaga keltirishga mumkin. Alloh taolo rahmati bilan bugun bizning diniy bilim oluv uchun mumkinliklarimiz bek zo'r. Masjidlarimiz qashoqlarda darslar uyushtiriladi, madrasalar ishlaydi. Ham endi bek ko'p bek ko'p kishilar men mulla bo'lirga jiyinmayman, menga din to'g'risida ortiq bilim narsaga deb so'rovchilar bek ko'p. Ularni albatta shayton adashtiradi. Nega deb aytsangiz, chunki islom dini ul masjid dinigina tugul, islom ul yashav ravishi. Qur'on shu yashovning qoidalari, payg'ambarimizning sunnati bo'lsa, turmush itining anglatmasi. Demak, endi bizga biz musulmonlar ekan, nabuvviy ravishda bo'lsa-da, namoz o'qish tartiblari, roza tutuv qoidalari, tahorat oluv ham boshqasi o'zimizga ham o'zimizning bolalarimizga o'rgatilgan tegish bo'lib turamiz. Ammo biz bilamiz, bunda o'tirgan qardoshlarimiz orasidan bitinisi mullalar tugul. Ham endi yuqori daraja, yuqori diniy darajada oluv har kishiga nasib tugul bu dunyoda. Shunday deb nechuk tilasak-da, har birimiz arabcha o'qib, har birimiz o'qiganini baribir biz anglab bitira olmaymiz. Endi ko'pmi biz tirishsak-da, kimdir islom dinini ulkan yoshda qabul etar, kimdir o'rta yoshda qabul etar. To'g'ridan to'g'ri aytsak, endi har kishiga Alloh arab tilini o'rganirga nasib etmaydi. Shunday deb chaqira Ulug' darajaga, ya'ni endi din yog'idan biz butunimiz yeta olmaymiz, ham butunimiz tirishtirib tegish tugul. Chunki bizni иң кыйммәтле гыйлем ул нинди гыйлем? Безнең гыйбадәтләребезне үтәлешен итә торган. Әгәр дә үзебез адашмыйбыз икән, намазны укый беләбез икән, балаларыбызны шул намазга, оныкларыбызны шул намазга бастырырга мөмкин икән, безнең гыйлемебез җитә икән, шул гыйлемебез дә безгә җитеп тора. Чөнки дин юлында булган кеше һәр эштә, һәр юнәлештә эшли. Шулай бит, укытучы, табиб, инженер, заводта эшлибезме без, башка җирдә, машина йөртәбезме, базарда ризык сатабызмы? Андый кешегә бу фаридатун аля кулли муслим, пәйгамбәребезнең хәдисе, талибул илми фаридатун аля кулли муслим дигән хәдискә киңрәк карарга кирәк. Пәйгамбәребез шулай бер хәдистә әйткән, эшне эшлисең икән, яхшы дәрәҗәле килеш эшлә дип әйткән. Аның сүзләре бүгенге көндә дә бик актуаль. Шулай бит. Элек безнең бабаларыбыз җирдә эшләгәндә, тумышы белән җир сөргәндә, чәчүләр үстергәндә, утыртканда, шул чәчүләрне, уңышларны җыйганда, һәм инде күбрәк тә булганнан соң колхоз башланды, шулай бит. Менә бу җир сөрүдә яки инде колхоз үрчетүдә ниндидер үзгәрешләр буламы? Юк, үзгәрешләр булмый. Ничек җирне сөрә башлаган идең, шул вакытта инде җирне үлгәнчә кадәр сөрә аласың. Яңа гыйлем алу дәрәҗәсен арттыру да шулай кирәк түгел. Совет чорларыбызда да бер һөнәр алып, мәсәлән, сварщик, электрик, шул ук әйткән инженер, бер станок алдында кеше басып тора да, көн саен иртүк тора, шул заводка бара да, бер һөнәр белән пенсиягә дә чыгып китә. Шулай бит, бер нинди яңа һөнәр өйрәнергә кирәк түгел, бөтенесен инде алдан алып, институттан алып, гомер буе яши дә, пенсиягә дә шул бер һөнәр белән генә чыгып китә. Ә менә хәзерге вакытта, туганнар, без бер һөнәр эчендә дә гел гыйлемнәребезне яңартырга, дәрәҗәләребезне гел күтәрергә, күтәреп торырга мәҗбүр. Чөнки технологияләр үзгәрә, алга чаба. Без мөселманнар буларак заманча үзгәрүләрне, әлбәттә инде таләп, бу үзгәрүләрнең таләпләренә туры килергә тиешбез. Артта калмаска тиешбез. Фаридатун аля кулли муслим дигән хәдисне актуальлеген бүген без тулаем рәвештә сизәбез һәм аңлый алабыз. Нигә дип әйтсәк, чөнки пәйгамбәребез ул бит ахыр заман пәйгамбәре. Ул факат гыйлем, дини гыйлем турында гына әйтмәгән, ул үзебезнең һәрберебезнең нәкъ профессиональ навыклар турында да әйткән һәм инде без, әгәр дә ки инженер икән, агроном икән, без менә бу ниләрдә, юнәлештә, IT сферада тагын да күбрәк, менә бу сфераларда без үзебезнең гыйлемнәребезне тагын да арттырып, яңартып торырга тиешбез. Һәм бу безнең фарызыбыз, тиешле гамәлебез булып тора. Каян булса да, әгәр мөселманнар чын профессионал булса, аның кеше, аның кеше сүзендә дәрәҗәсе арта, кеше күзендә дәрәҗәсе арта. Аның Аллаһ турында сөйләгән сүзен дә игътибар белән тыңлыйлар. Аның үз тотышына күз салалар. Ничек ул кеше гаиләсе белән аралаша, ничек аның хатыны киенгән, ничек ул балалар белән ничек аралаша, ничек балаларын тәрбияли. Кешеләр инде нәрсә күз сала башлыйлар, әгәр дә ки бу кеше чын хакыйки үзенең эшендә специалист икән. Кешеләр бүгенге көндә уңышка ия булган кешеләрне үзенә үрнәк итеп сайлыйлар. Әлбәттә инде күбрәк кешеләр шундый примитив дәрәҗәдәге, менә бу бай кеше, без алардан өйрәник дип, шундый формада карыйлар, ләкин инде байлыкта гына түгел, кеше бөтен яктан инде дәрәҗәле булырга тиеш һәм инде уңышлы булырга тиеш. Мөселманнар уңышлы булсалар, фән ягыннан, дин ягыннан, профессия ягыннан, эшмәкәрлектә, хәйриячелектә шул хакыйкый да булып тора. Мулла сүзеннән дә күпкә ныграк тәэсир кешенең күңелләренә итер. Әгәр дә инде без үзебезне алдамасак, урламасак, эштә турыдан-туры кешегә дөрес сүзен әйтсәк, муллалар белән бит алар аралашмый, халык, без доклад кылган кешеләр, алар мулланың вәгазен мәчеткә килеп тыңламыйлар, алар сездән, сез әйткән сүзләрегездән, үзегезнең ничек тотышуыгыздан, ислам динен турында үзләренең менә бу инде уйларын йөртә башлыйлар. Әгәр дә мөселманнар шулай икән, хаталана икән, димәк, ислам да хаталы. Әгәр дә мөселманнар алдыйлар икән, димәк, бөтен мөселманнар алдый. Шуңа күрә кешенең дәрәҗәсен, кешенең күңелен төшермәс өчен без үзебезнең менә бу профессионал ягыннан һәм инде этик ягыннан гел карарга тиешбез һәм инде яхшы якка гел үзгәреп торырга тиешбез. Шулай инде, мисал өчен, безнең бүгенге көннәребездә бик заманча проблемалар туа һәм инде менә бу проблемаларны гади 10 ел элек, 20 ел элек яки инде гомумән мәдрәсәдә укымаган яки 10-20 ел элек укыган мулла менә бу проблемаларны чишә алмый. Нинди зур башында чалмасы булсын, нинди матур елтыр-елтыр чапаны булсын, әгәр дә ки ул заманча менә бу проблемаларны чишә белми икән, халык аның янына килмәячәк. Халык төрле-төрле инде ну, хәзер инде яңа теге социология ягыннан, инде психология ягыннан аларның таләпләре арта. Халык китап укый башлады. Халык хәзер интернет аша үзенә ниндидер сорауларына җавап таба башладылар. Шуңа күрә инде без дә муллалар, мөселманнар менә бу инде үзгәрешләргә дөрес карарга тиешбез. Һәм инде үзебезгә дә бу гаилә белемнәрен, психология якларын, социология якларын үзебездә дә барлыкка китерергә тиешбез. Әгәр дә ки без, мөселманнар, муллалар, имамнар, бу инде халкыбызга җавап бирә алмасак, алар төрле динсез психологларны табалар, төрле алдакчыларның, алдакчы кешеләрнең киңәшләр сорый башлыйлар, үз акчаларын да хәрам кылган юнәлештә сарыф итеп, туры юлдан таеп булган. Шуңа күрә инде безнең җәмгыятебезне саклап калыр өчен без әлбәттә заманча гыйлемне курыкмыйча, заманча гыйлемнәрне алып, заманча кешеләр алдында үзебезне тотырга тиешбез һәм инде хәрамгә батмыйча, матур үзебезнең дәгъватыбызны кылып кешеләргә ислам диненең матурлыгын, гүзәллеген җиткезергә тиешбез. Баракаллаһу ли ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'ана бил аяти ва зикрил хаким. Астагфируллаһ ли ва лакум ва лисаирил җәмәгатил муслимин вал хазирин аҗмәгыйн. Иннаһу гафурун рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин, ассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Уважаемые братья, ислам относится к требованию знания очень серьезно, и пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, в своих многочисленных хадисах призывает нас к требованию знания, и Аллах субханаху ва тааля в Коране обращается к мусульманам, призывая их к знанию. Аят известный, в котором Аллах говорит: «Фа'лам аннаху ля иляха илляллах». Знай же, Аллах обращается к мусульманам, знаете, что нет Бога, кроме Аллаха. И эти знания, они должны идти впереди наших дел. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: требование знаний является обязанностью каждого мусульманина и мусульманки. Также есть такие слова, которые также относятся к пророку Мухаммаду. Пророк сказал: требуйте знания от колыбели до могилы. То есть с самого рождения, с самого детства и до самой смерти мы должны требовать знания. О каких знаниях идет речь? Конечно же, в первую очередь, это знания религиозные, знания о нашем Боге, знания о Творце, знания о Всевышнем, знания об Аллахе, знания о ее религии, об исламе, знания о пророке, о тех пророках, которые были до нас. Умение совершать обрядовую часть, взять правильно тахарат, соблюдать, содержать свое тело в чистоте, как правильно совершить намаз. Месяц ураза, месяц Рамадан пришел, как правильно держать уразу. Курбан Байрам пришел, как правильно резать, разделять барана и так далее. Все эти навыки религиозные, они очень нужны и важны. И в первую очередь, конечно же, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, когда говорил муслим, говорил о религиозных знаниях, потому что религиозные знания, иншаллах, спасут нашу душу от ада. И мы попадем, иншаллах, в рай, если будем следовать тем знаниям, которые мы получаем. Но ни для кого не секрет, каждому из нас невозможно в этом зале сидевшим добиться таких же степеней знания, как, например, у преподавателя Российского исламского университета, у преподавателя Булгарской академии, например. Да, там сидят люди, которые всю жизнь посвятили этому знанию, и знание им чуть-чуть отдало себя. Да, ведь, как говорится, если ты полностью всю свою жизнь отдашь знанию, то знание чуть-чуть отдаст часть себя. И вот эти ученые, люди, которые занимаются знанием, получением религиозного знания, они как раз-таки и должны отвечать на вопросы простых мусульман, простых прихожан, которые научились читать намаз, научили читать намаз своих детей, внуков. Этого для них достаточно. Требовать знания для всех, какие-то высокие, такие возвышенные знания, не обязательно. Достаточно из одного селения, чтобы был один имам, который, например, может совершать обрядовую часть, похоронить человека, если он умер, прочитать никак, если появилась влюбленная пара, чтобы избежать греха и так далее. Вот для этого требовались имамы, для этого у нас есть мусульманские ученые. Но каждый из нас на своем уровне должен исламские знания получать, исламские знания брать. При этом не нужно расстраиваться сильно, что мы все не читаем книги, труды исламских ученых в оригинале. Это и невозможно достичь, мы же не арабы, мы родились в другой среде, и поэтому нужно стремиться найти себе такого проповедника, слова которого тебя привлекают, знания которого ты доволен, и к этому проповеднику стремиться приходить. Например, в октябре у нас начинаются курсы по изучению основ ислама. Это самые-самые основы. Это арабский язык для начинающих, это арабская графика, где вы научитесь читать буквы, где вы научитесь читать Коран, чтобы зарабатывать награду перед Всевышним Аллахом, научитесь правильно брать тахарат, намаз и так далее. И это знание вы можете приобрести в очень доступной форме. Около каждой мечети, при каждой мечети начинаются в октябре такие знания. Вас вот как раз в эти воскресные курсы мы приглашаем, ждем, приходите. Но несмотря на это мы не останавливаемся, наша жизнь она продолжается, и каждый на своем уровне может нести благо людям, будь то мы водим автомобиль, торгуем ли мы на рынке какими-то продуктами, инженер, айтишник, программист и так далее. Так, в какой бы сфере деятельности мы не были задействованы, инженер на заводе, мы своим собственным примером можем показывать, больше того, должны показывать пример остальным людям, которые еще не совсем, скажем так, не на 100% практикуют религиозные предписания. Обычные татары, обычные русские, которые нас окружают, их мы должны своим собственным примером к исламу призывать. Каким образом? Конечно же, мы должны совершенствоваться и получать все новые и новые религиозные знания. Если раньше, до советского периода, у нас страна была аграрная, и наши деды с утра до вечера находились у плуга, сеяли пшеницу, ее выращивали, то в течение всей их жизни изменений, в принципе, в том, как посадить пшеницу, взрастить хлеб, его превратить в муку и испечь хлеб, чтобы покушать, никаких новых циклов там, в принципе, не возникало. И человек всю свою жизнь провел у земли, провел у сахи, выращивая какие-то растения или занимаясь животноводством. И так проходили целые поколения. В советское время нас приучили, что обладая какой-нибудь одной профессией, работай по ней в течение всей своей жизни, ты обязательно преуспеешь. Так наши отцы и поступали. Становились электриками, сварщиками, строителями и всю свою жизнь от школьной скамьи, от студенческой кафедры и до самого последнего дня, до пенсии, они трудились, обладая всего лишь одной профессией. И совершенствоваться там в каких-то навыках не было необходимости. Они могли этим сварщиком до конца своей жизни проработать, выйти на пенсию и сейчас таким образом и живут. Что касается нашего времени, появляются новые профессии. Старые профессии уходят в прошлое, да, какие-то новые преобразования, внедряются полуавтоматические либо полностью автоматические вещи. Сейчас можно уже заправляться без заправки, да, не выходя из машины. Можно уже какие-то другие действия предпринимать. Уже кассиров на кассах становится все меньше, электронная оплата у нас появляется и так далее. Будут профессии, которые вообще уйдут в прошлое. Машины сейчас на 3D, то есть дома печатаются на 3D принтерах уже, да, начинаются какие-то новые веяния. И мы, мусульмане, должны не отставать в своих сферах деятельности. Мы должны быть конкурентоспособными, должны изучать те сферы деятельности, в которых мы находимся. И фаридату аля кулли муслим в этом звучании звучит совсем иначе, потому что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, был пророком последним перед судным днем, и его призыв к изучению знания, в общем, не ограничивается лишь религиозным знанием, а должен быть воспринят нами как что-то более широкое, что-то обширное изучение знаний, достижение успеха. Ни для кого не секрет, что на сегодняшний день наше молодое поколение, мои дети, равняются на успешных людей. Да и мы сами молодые равняемся на успешных людей. Мы смотрим и говорим, этот человек успешный, я хочу быть похож на него. Если наши мусульмане не знают ничего, кроме религии, отпустили большие бороды, надели чалму, чапан, сидят в мечетях и ничего не производят, никаких религиозных, никаких новых передовых технологий не предлагают, знаний новых технологий не берут, мы очень быстро отстанем. И наши дети не будут смотреть на нас и говорят: мой папа знает Коран, мой папа знает пол Корана. Наше новое поколение будет говорить: мой папа зарабатывает столько, мой папа успешен в своей области, мой папа пользуется авторитетом среди своих сотрудников, он построил свою компанию, из этой компании дает закят, из этой компании дает милостыню, дает садака и так далее. Не нужно бояться развиваться, не нужно бояться требовать новые знания, которые нам помогут оставаться на плаву и быть конкурентоспособными. Инна Аллаха ва малаикатуху юсаллуна аля наби, я айюхаллазина аману салли алейхи ва таслима, Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим, иннака хамидун маджид, инна салата танха анил фахшаи вал мункар, ва акимус салата.